Assalomu alaykum, muhtaram millatdoshlar. Siz Tatarlar topshiruvini qaraysiz. Bugun yakshanba chiqarilishida odatdagicha otna davomida Tatar dunyosida bo'lgan eng muhim voqealarni barlarmiz. Sizning bilan men Insof Abdulloh. Turkiya bilan Tatariston orasidagi munosabatlar bik tig'iz. Zamanında ziyalılarımız anda sıyını urunu tapsa, hazır indi 2 yılını işlekli münasebetler beyli. Respublikamız Prezidenti Rüstem Minnihanov Türkiye Başkalası Ankara'da iş seferi bilen bulup kayttı. Sefer millettaşlarımız bilen uçuraşursuz uzmadı elbette. Bu günlerde Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Nurgaliulu Minnihanov Türkiye Başkalası Ankara'da iş seferi bilen kildi. Мухим шаралар хам ушрашулар арасында Татарстан Республикасы президентыбызның программасында Татар милли уйышмасы белән ушрашулар аерым бер урында тора. Без бу шараларны якыннан күзәтеп бардык. Анкара шәһәренең һәм гомумән Төркиянең тарихында күренекле татар шәхесләренең роле бик зур. Бу илдә Садри Максуди, Юсуф Акшура, Гаяз Исхакый күп еллар буена эшләгәннәр, үз тәҗрибәләре белән уртаклашканнар. Шулай итеп татарлар Төркиядә үзләрен чит илдә кебек хис итмиләр, телләрен, тарихи мирасын сакларга тырышалар. Үз ягыннан Татарстан Республикасы һәм Татарстан Республикасы президенты төрле илләрдә яшәгән милләттәшләребез белән очрашырга, кайгырткан мәсьәләләре белән ярдәм итәргә тырыша. Барбар, менә без сезгә тартылабыз, сез безгә тартыласыз. Без бергә булсак, без кешеле булабыз. Без үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне сакласак, без милләт булып сакланып калачакбыз. Шушы эштә менә сез читтә булсагыз да, менә шулай җыелып, бер-берегезгә аралашып, бәйрәмнәр үткәреп, Ушрашу күренекле шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көненә туры килде. Бу вакыйга кысаларында Габдулла Тукайның һәйкәленә чәчәкләр куелды. Аннан соң милли оешмада милләттәшләр белән ушрашу уздырылды. Татар милли оешмасы җитәкчесе Фуат Тиниш әфәнде оешманың үткәне һәм киләчәгенә нигезләнеп сөйләде. Теләгебез җәмгыятьнебездә узган 23 елда булган кебек Төркия башкаласында яшәгән татар халкының киләчәк елларда да бергәләшеп, татар мәдәниятен саклап, ярдәмләшеп, һәм бөтен дөньядагы татарлар белән элемтәдә булып, яшәве турында эшчәнлекләргә дәвам иттерер. Татарстан делегациясендә Милли Шура рәисе Васил Гаяз улы Шәйхразиев милләттәшләргә рәхмәтләрен белдерде. Менә бу безнең татар йорты монда Анкарада безнең килгән Татарстаннан килгән, бүтән өлкәләрдән килгән татарлар өчен йорт капкасы һәр вакытта ишекләре ачык. Әгәр дә күп еллар буена Казанда Төркия Республикасы баш консулы булып эшләгән Турхан әфәнде Дилмач үзенең тәҗрибәсе вә кичерешләре белән уртаклашты. Bunda Türkiye'de yaşayan tatarlar barısına alay işinde rahmetlerimi bildirmek dileyim. Hem biz tahım bir tapkır bunda jığırlarda balalar Яшлар да күбрәк булсыннар бу залда. Татарстан Республикасы Президенты милләтебезнең бердәм булуы кирәклеген белдерде. Үзегезнең урамыгыз бар, Абдулла Тукайның һәйкәле бар. Монда да бар, Стамбулда да бар, безнең Иске шәһәрдә дә бар. Әгәр дә ни икәнәбез, тагын сорарбыз. Әйтергә кирәк, Төркиянең җитәкчеләре безнең бөтен сораган, бөтен әйткән фикерләрне хуплап, бик зур ярдәм күрсәтәләр. Генеральный консул булып эшләде, безнең дустыбыз. Ул хәзер дә безгә зур ярдәм күрсәтә. Шуңа күрә бергә булыйк, дус булыйк. Гөрләп яшик. Рәхмәт сезгә, мушлар барысы. Очрашу оешманың актив милләттәшләребезгә рәхмәт хатлары тапшырылуы белән тәмамланды. Киләчәк очрашуларга кадәр. Илсур Нафиков, Касым Нурдинов, Татарлар, Анкара шәһәре, Төркия. Аурупа берлеге илләренең татарлар халыкара оешмасы 5 еллыгын билгеләп үтте. 26-29 апрельдә Венгриядә Будапешт шәһәрендә моңа багышланган күп кенә чаралар узды. Анда безнең төшерү төркеме дә эшләде. Будапештның Россия фән һәм мәдәният үзәгендә Аурупа татарлары альянсы кешелек үлчәнешендә 5 ел бергә конференциясыннан безнең репортаж. Без Будапештта. Бүген дә ул тагын бер кызыклы вакыйга белән тарихка язылачак. Бүген
Венгрияның баш қаласы Будапештта зур бәйрем, Аурупа татарлары альянсының 5 йыллық юбилейі. Менә шушылай күңілле итеп қаршы алдылар бүтін дүниядан жиылған милләттәшләребезне. Сәмісіз. Рахим итегіз, Венгрия жеріне, Аурупа татарларының зур жиылышына. Бик күттік біз, есі біз шатланып қаршы алдық. Европа татарлары альянсының 5 жылдығына бағышланған кеңешме менә шушы 100 жылдық тарихы болған Россия мәдәният йортында башланып кетті. Белгіленді, ең бірінші шығышлар қонақларға берілді. Конференция на Россиянам Венгриядағы ғадаттан тыш һәм тулы вәкәләтле илшесе Владимир Сергеев ашып жіберді. Аннары Татарстан Республикасы премьер-министрының бірінші орынбасары, Бүтіндүния Татар Конгресының Милишура рәйесі Василь Шайхразиев Европа татарлары альянсының 5 йыллығы уңайынан сәләмләү сүзләрен жеткерді. Тырышқан табар ташқа қадақ қағар деп. Менә Васил әфенде бүген шундый матур сүзләр әйтте. Без үзебезнең татарлыкны саклап калырга, қадақ кына кагу түгел. Күклерге менәргә дә әзер. Европа татарлары альянсы, Европа берлеге илләре татар оешмалары иҗтимагый берләшмәсен булдыру мәсьәләсе 2011 елда күтәрелә башлады. Бу инициатива белән Литвадагы Клайпеда шәһәренең Нур татар оешмасы җитәкчесе Флёр Шарипов чыкты. Артта әйләнеп карасак, 5 ел үтеп тә китте. Нинди максатта белән Европа татарлы альянсы оештырылган дип сорасалар, безнең максат беләшү. Милли рухыбызны саклап калу чит милләтләр. Татар телебезне югалтмау. Гөрү. Гадәтләребезне кире кайтарып, яңа буыннарга тапшыру һәм бөтен эшләребезне тарыда матурырак итеп тару. Европа берлеге илләрендә Россия һәм Татарстан Республикасы казанышларын тәкъдим итү, элемтәләр булдыру. 2012 елда Клайпедада Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының күчмә утырышы булды. Күн тәртибендәге мәсьәләләрнең берсе Европа илләре татарларын берләштерү һәм Бөтендөнья татар конгрессы структурасында мөстәкыйль оешма Аурупа татарлары альянсын булдыру иде. Бүген сөйләгән вакытта атлар бит әлеге әгәр дә без үзебезнең кесебезне куйсак, татар милләтенең кадрәте зур була икән. Әгәр дә без бергә булып шул кадрәтне, шул кечебезне халык белән бергә күрсәтсәк, нинди булса максатларга ирешәбез Алла кушса. Безнең нинди максатларыбыз? Максатларыбыз татар теле онытылмасын, татар мәдәнияте онытылмасын, татар культурасы әлеге күренсен. Әгәр дә без әлеге безнең буыннарыбыз шуларны бетерсе югалтса, яш буыннаргасын кая уйлыйбыз. 2013 елда Бельгияның Брюссель қаласында Европарламент штаб-квартирасында Аурупа татарлары альянсының ұйыштыру съезды ұзды. 2014 елда ұйышма рәсми тіркәлу ала. Бүгінгі күнде ол Европа бірлігінің 18 илінен 27 ұйышманы бірләштірә. Әгер дә чит илдәге татар оешмалары турында сүз алып барсак, безнең бүгінгі күнде Бөтендөнья татар конгрессы составында 153 татар оешмасы чит илдә, 40 илдән. Әлбәттә, аның юридик формасы төрле, һәр берсенең кай берсе аларның оешма дип атала, кай берсе берләшмә дип атала. Менә бу Европа татарлары, Аурупа татарлары альянсы оешмасы да 5 ел элек барлыкка килде ул. Ләкин ул үзеннән үзе генә барлыкка килгән оешма түгел. Беренчедән, Аурупа татарлары альянсына кергән һәр бер оешма, ул инде Бөтендөнья татар конгрессының составына кергән оешмалар. Менә бүген алар үзләренең көн тәртибенә бу мәсьәләне керттеләр, Бөтендөнья татар конгрессы составына керү теләген белдерделәр. Әлбәттә, без аны үзебезнең президиум, үзебезнең милли шура карары белән карашак без ул мәсьәләне, кертү мәсьәләсен. Беренчедән, без аларга рәхмәтле. Икенчедән, менә без инде һәрбер общинаны диаспора дип әйтергә була инде. Үзләре үз кул астында эшләсәләр дә, һәм бөтен дөнья конгресс татарында алар бездә сонда торсалар да, без алар белән һәр вакытта да бердәм булып эшләдек, дус булып эшләдек. Без үзебезнең бөек шәхесләр аша, һәм шушы оешмалар аша, аларның җитәкчеләре аша дөнья күләмендә, ил күләмендә, шәһәр күләмендә без һәр вакытта да әйтәбез, татарлар ул бөек халык. 16 чит илдән 41 милләттәшебез килгән иде әлеге киңәшмәгә. Аларның һәр берсенең фикере ишетелде. Билгеле инде киңәшмәнең азагында бердәмлектә көч дип тегәләделәр алар. Бу хакта дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, татарлар, Венгрия, Будапешт. We'll be right back.
Қазан Федераль университетінің филология һәм мәдәниет ара бағыланышлар институтында Дүния түркологиясы һәм Қазан университеті деп аталған халықара фәнни ғамәли конференция узды. Әлеге шара Қазан түркология мәктәбінің көрнекле вәкилләренең юбилейларына бәйле оештырылды. Конференцияда шет илләрдән, Россия төбәкләреннән килгән ғалимнар катнашты. Уақиға урыннан Гүлия Садыйқова. Апрель татар мәдәни фәнни шараларына бик бай булды. Шул исәптән Казан федераль университетында да күпләгән шаралар оештырылды. Төрки халыкларының әдәбияты, сәнгате, тарихына багышланган 10-нчы халыкара конгресс шуларның берсе. Бер үк вакытта дөнья тюркологиясе һәм Казан университеты дип аталган халыкара фәнни гамәли конференция дә үтте. Беренчесен 2016 елда үткәргән идек. Һәм нигездә без әле ул конференцияга чакырган идек барлык яшь галимнәрне. Быел инде без бу конференцияның статусын үзгәртергә булдык. Гомумән яшьләр өчен генә түгел, конференция уздырабыз. Һәм конференцияда бүгенге конференциябездә 100-дән артык кунагыбыз бар. Алар дөньяның төрле почмакларыннан килде. Бүген филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында берничә мәктәп эшли. Алар арасында Россиядә дөнья күләмендә танылу алган Казан тюркология мәктәбе лайыклы урын алып тора. Бүгенге көндә әлеге мәктәп кысаларында 60-лап галимебез хезмәт итә. Моннан тыш безнең институтыбыз базасында шулай ук 60-70-ка якын аспирантлар әлеге юнәлештә фәнни эшчәнлек алып баралар. Һәм инде бүгенге көндә шулай ук магистрантларыбыз да бар. Алар безнең 100-дән артык. Бүгенге конференцияның тагын бер үзенчәлеге ул Казан тюркология мәктәбенең күренекле вәкилләренең юбилейларына бәйле оештырылды. Марсель Бакиров, Рузель Йосопов, Тәлғәт Ғалиуллин, Мирфатих Закиев һәм башкалар конференцияның хөрмәтле кунаклары һәм катнашучылары иде. Тюркология гаҗәп киң кулашлы, күп өлкәләрне игни торган фән ул. Телгә илемедә керә аңа, әдәбият тә керә, сәнгать тә керә, шул ук вакытта культураның кагылышлы башка өлкәләрдә керә. Һәм туркология дигәндә без татарның гына түгел, казах, үзбәк һәм башка менә шул безнең борынгыдан килгән төрки халыкларының барсында фәнен күздә тотабыз. Һәр халыкның үзенең фәнни юнәлеше булырга тиеш. Менә татар тарихына килгәндә беренчедән әлбәттә безнең иң төп юнәлешебез ул әлбәттә татар тарихы. Һәм икенчесе безнең бик борынгыдан килгән әдәбиятыбыз. Һәм әлбәттә телне нигездә әдәбият саклап килгән. Әдәбият булмаса безнең телебез күптән инде ярылган булыр иде. Әдәби тел белән сөйләм теле арасында аерма бар. Менә соңгы вакытта тел турында бәхәсләрнең үзәгендә дә шул ята. Ә менә шул әдәби тел булмаса, аның диге фәнни юнәлеше булмаса, әдәбияты булмаса, әлбәттә тел акрынлап бетәчәк. Шуңа күрә менә туркология алдында торган төп бурычларның берсе хәзерге әдәби дәрәҗәгә ирешкән телебезне саклау. Конференцияда инде алда әйтеп кителгәнчә, чит илләрдән Төркия, Азербайҗан, Казахстан, Кытай, Россиянең дистәләгән төбәгеннән тюркологлар катнашты. Аларны ачылу тантанасында Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан Республикасы министрлар кабинеты аппараты вәкилләре, Төркиянең Татарстан Республикасындагы консулы сәламләделәр. Ачылу тантанасыннан соң конференция 5 секцияга бүленеп дәвам итте. Конференция программасына бик кызыклы доклад темалары кертелгән. Әйтик, төрки халыкны яралу, этногенез проблемасы, төрле диалектлар, төрки диалектлары барлыкка килгән. Моннан тыш, тагын төрки халыкның культурасы, мифологияга, фольклорга, этнографияга бәйләнешле яклары да бик кызыклы. Бу турда да зур сөйләшүләр булачак. Гомумән, тюркология фәне ул хәзерге вакытта үсеш кичерә, үсеш кичерә. Дөресрәге ул шул үсешкә яңадан да кузгатып, төрле проблемаларны актаруга, актарып чыгаруга, аларны төптән кайрып өйрәнүгә мохтаҗ. Менә шу проблемаларны без әкренләп яңадан күтәреп маташабыз. Чөнки әгәр дә якут татарны белмәсә, татар якутны белмәсә, ул син тегендә мондый яшәвеңнән берәй бер дә булмый.
Мне акирнепкине брал сиркинавис, акирнепкине сиркинавис. Мне это кыргызлар, козаклар, узбеклар, бигрек та козаклар бизге ешкеле. Мен айтырдым, бизникилер бираз гана алдарак. Конференцияда түрлү яклардан келген тюркологлар, біз енді аларын тыңлап, шол бір ұқ юнәлішті әшілеу біз наңлайбыз. Шынлап та түркі тілілерін шағыштырып, үйрену шол енді бек актуал проблемалар болып тұрады. Қазіргі таңда түркі тану да зерттеу жұмыстары көп, және де қазір мемлекеттер арасында байланыс оңа, интернет бар, бір-бірімізге барып келе аламыз, бұрын ондай жағдай болған жоқ, сондықтан қазіргі таңда көптеген жұмыстар атқарылып жатыр, және жемісті болып жатыр бұл жұмыстар, тек алдағы уақытта осының жалғасын көрейік деп тілеймін. Мына біздің үлкен буын әлі көп мүдір көлемде түркологияның дәрежесін тұта. Мына келешекте ничек болып бітер, айтуы қиын. Чөнки мына шул мектепләребез, жоғары оқу йортларыбыз галимнәрне әзерләүен туктатса, әлбәттә түркология фәне дә үзенең дәрәҗәсен югалтачак. Ә конференцияга килгәндә ул дәвамлы булачак. Планда ел саен үткәрүде оештыручылар. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Җир булып күшә күңелгә зәй сулары ярсуы. Каеннар белән каршылап ала сезне каенлы. Бүгін татарлар тапшыруының ижат түркімі сізіне 450 йыллық тарихы болған Түбән Кама районы Қайынлы ауылына саяхатқа шақыра. Әлгі ауыл өзінің үш сүйер, уңған, яқты езілі, ашық күңілі кішілері білен мақтала. Келесі видео язмада сіз өзегіз дәміңа инанырсыз. Ех, Қайындым, Қайындым, бигрек матур ауылым. Тигіз болын, инфке ең ұрап алған қырыңны, сыңа тапшырасын келе юректегі жерімні. Шиғри көңілі Сайма Пасылейманова ауылының ағабисі берді туы бөсе ғайлі құра бұғаларын ойаққа бастыра. Ғымыры бойы ауыл тарихы білен қызықсынып яшы ол. Біздің ауыл бек тарихы жер ол. Тегіз анда таулар, ташлар, шешмелер яңғырап тұрған бір нәрсе де ең. Тип тегіз, халқы сүйкелі, халқымыз да тегізлікін, дүрісілікін ярата біздің. Туп тұра шепшеста. Бараның тарихы орынлары, бірінші келгендер Бу ауылның негіз ташларын салушы, онда ташлар юқ бітәлі. Мамазы шияғыннан Бейғыл, Байзанкина, Мүсәлім 6-7 кісі келіп, зей бойының екі сулы орманлы жеріне орнашқан болғанлар алар. Олар егіншілік білен көбірек шығылынгенлер. Хем шүлмек шилер болған орнашып. Зей бойындағы бідіре толлар купшы зирек оғашлары гүзел сихри бір монзора тудыралар. Шуңа көрәдір ауылның ең әуелгі есімі зирекле деп аталған. Жерлі холығаны жирекле деп юрткен. Бұт ерелер тұташ қатнаш урман болған. Орада қойын оғашлары көбірек үскенге ауылға сыңырақ қойынлы есімі берілгендір деген фараз яши. Тарихшы Фәхри Аға Шәрәфиев ауыл тарихына бағышланған китабында әне шулай деп язып қалдырған. Сейме апа өз ұстазы дәумшісі. Туған ауылына оның тарихына бағышлап тағын бір китап шығар ауыл. Менің Фәхри Аға язмасынан ойырмасы көп. Ол мені дәлелдер білен, архивтардан материалдар білен тарих турында сөйлесе. Мен қазіргі күндерде ауылда ешеген кішілерім тұрында. Аны мен негіз ташлар деп атадым. Шыннанда Қойынлы ауылының ең зор байлығы оның тырыш қызмет сүйушен халқы, тату ғайлелері. Қойынлы ауыл жерлігінде 10 ауыл кіре. Қойынлыда көбісінше тұралар татарлар. Қойынлы ауыл халқы тырыш, діни. Біздің мешітімізге 100 жыл болып кетті. Қойынлы шын халықлар дұсылға ауылы. Бүгін беріде онлап милет уәкілі дұс тату ғымыр кешірі. 100 жылық мешітлері, 40-лап бала ері тұрған 3 түркімлі балалар бақшасы, мәктеп, фап, мәдәниет юрты, китап қане бар. Балалар бақшамыз зор. Бұш бүлмелеріміз де көп шоңа көре бірсің ғына деген мені файдалы бұлсын деп, әрбір бүлмеден нәрседерінде ясарға тұрыштық. Юл қарекетлеріне үйрету бүлмесі, экология бүлмесі, мені зор болмаса да өзіміздің музейіміз бар. Балаларының де өзіміздің ғұрық ғадетлер негізінде тәрбиелерге тұрышабыз. Шын шеста татар балалар бақшасы бізнің. Бейремлеріміз бек көңілі ұза. Мәдениет йортында бола тұрған балалар да енді өзіміз де барлық шараларда
катнашырга тырышабыз. Оулубыз яңара, матура, яшыл хәтле матур мектеп, мәдәният йорты инде менә бездә дә шундый капиталь ремонт булса, без бик тә шат булар идек. Менә шушы көннәрдә Алла бирса инде тәрәзәләребезне алыштырачакбыз, түбәгә ремонт булачак. Тип-тигез, йортлары җипкә тезелгән шикелле салынган урамнарына сыкланып туймаслык, юллары гына төзек түгел. Әмма киләчәктә бу мәсьәлә дә шишелеш табар дип ышана ул халкы. 20-нче гасырның 30-нчы елларында салынган мәктәп тә төзекләндерүдән соң бүген 3 катлы таш бина булып балкып тора. Мәктәптә тәрбия төрле яклап алып барыла. Безнең балаларыбыз даими рәвештә район күләм генә түгел, республика күләм, регионнара һәм бөтен Рәсәй күләмендәге конкурс бәйгеләрдә катнашалар, олимпиадаларда катнашып, фәннәр буенча бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты буенча республика күләмендә ялышмасам инде бер 15 ел призлы урыннар алалар. Каенлы авылының үзенә генә хас булган үзенчәлекле ризыгы да бар. Аның белән безне Миңлинур апа таныштырыр. Миңлинур апа, сөйләп китегеше нәрсә бу? Һәм күрсәтеп үтегеше. Әйдә, ашам. Ой, субханалла, машалла. Нәрсә бу? Бу рул кутышты балтала. Элегелектән бүгенде ясыйлар як. Без менә җыенга ясыйлык та бер атна буена җыенда шушлашып йөрәйек. Хәзер дә менә Аллаға шүкір, бик әйбәт ясап, бик әйбәт ашаймыз. Ашап бара жүрегіне. Жүрегіне ашап барым әле. Әйе, бик тәмле райдық. Нәрседен ясалған ол? Бик тәмле шынанда. Тәмле, тәмле. Нәрседен шулында, майын саласың, көкейін саласың. Ұрлық қатышты ұрына қазір енді. Жәшірін батырдан түгіл, ұрлық қатыш жоқ мәтінді. Ұрлық жоқ, ұрлығы. Қазір оның ұрына оң бағашыны қыздырамдаған, мастерліктен шығарам да, мені шулай себе моторда шыға, и темне де бола. Мен 60 жыл жәшім қойнада, имелі қызы. Бік әйбет халық, мені жақын ителер, жақын итмеселер, мені мұнда шақырмайлар бетінде. Бүгін білесің. Бой тарихлы ауыл халқы турында бір видео язмада ғына сөйлеп бітіріп болмай шул. Шуңа күрә Қайынлы ауылы турында сөйлеуібізні келесі тапшыруларда дәвам итәрбіз. Роза Дятулина, Татарлар, Түбән Кама районы, Қайынлы ауылы. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге менә шулар. Безнең язмыш, тирән язмыш, гыйбрәт тулы. Бурылмалы, сыгылмалы аның юлы. Сайлаган юлыбыздан тайпылмыйча яшәргә язсын. Исән-имин булыгыз.